Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala'ga her barcha maqtalarыбыз һәм сәнәләребез булсын. Безне шушы туры юлга китергән өчен, һидаят нурлары белән нурлаган өчен, Аллаһ Тәгалә безне хайваннардан үстен кылган өчен, һәм дә ки Аллаһ Тәгаләгә шулай табынырга мөмкинчелек тудырган өчен, Аллаһ Тәгалә шушы безгә вәгъдә иткән җәннәтләренә керткән өчен, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә салават шәрифләребез, сәламнәребез ирешә күрсен. Аллаһ Тәгалә аның юлы белән сөннәте белән яшәргә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне үзебездән, гаиләбездән дә өстенрәк яратырга Аллаһ Тәгалә насыйп эйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан айлары мөбарәк булып, җума көннәре мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә җир савапларын бирсен, тоткан уразаларыбызны кабул кылсын. Һәм дә ки шушы хәерле гыйбадәтләребездә калырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен киләчәктә гомерләрдә дә. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншаллаһ Коръән турында. Инде сезгә мәгълүм шулай бит, Рамазан айы бу Коръән айы буларак та билгеле. Чөнки Коръән Кәримдә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, инна анзалнаху фи ләйләтил кадр. Без аны Кадр кичендә индердек ди Аллаһ Тәгалә. Кемне аны? Коръәнне. Кадр киче кайчан? Кадр киче безнең Рамазан айында. Шулай итеп, Рамазан айында безнең иңгә Коръәни Кәрим. Ләкин иңгә ул җир йөзенә түгел, иңгә күкләрдән, Ләүхул Мәхфуздан дип әйтик инде шулай иңгә. Һәм инде шуңа күрә дә без бу Рамазан айын шулай ук Коръән белән бәйле ай дип әйтә алабыз. Һәм инде күп кенә кешеләр менә шушы Коръәнне Рамазан айында тулысынча чыгарга тырышалар. Ел буе чыга алмасалар да, ел буе укый алмасалар да, Рамазан айында инде аны укырга тырышалар, мөхтәрәм кардәшләр. Инде шулай итеп, без әлхәмдүлиллаһи шөкер менә шушы Рамазан айларында уразаларга кирип, әлхәмдүлиллаһ, уразаларыбызны тотабыз, ләкин ашамыйча эчмичә генә утырырга дигән сүз түгел. Рамазан айында әлбәттә әле ул изге гамәлләр дә кылырга дигән сүз. Шуларның берсе Коръәнгә якынрак булып, Коръәнне ешрак укырга, укый белмәгәннәргә өйрәнергә. Чөнки белгәнебезчә, Коръәннең һәрбер хәрефе өчен Аллаһ Тәгалә безгә 10 савап бирә. Рамазан айында ул тагын 70 тапкырлана. Шулай итеп, бер хәреф өчен генә, укыган өчен генә без 700 савап ала алабыз. Моннан да җиңелрәк изге эш юк. Тагын нәрсә эшләп була шулай бит. Хәреф укыган өчен Аллаһ Тәгалә безгә әҗр савабын насыйп итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Һәрбер пәйгамбәргә дә Аллаһ Тәгалә ниндидер мөгъҗиза бирде" ди. Шушы мөгъҗизаларны күреп кешеләр иман китерделәр ди. Белгәнегезчә, пәйгамбәрләр килеп, мәсәлән, мин пәйгамбәр дип кенә әйтсәләр, әлбәттә, андый мин пәйгамбәр дип әйтүче кешеләр күп булыр. Менә хәзердә югырып җыйлар шәһәр буенча яз көне, көз көне андый кешеләр күп була ул шулай бит. Мин пәйгамбәр дип йөрүчеләр, мин Алла диючеләр дә бар. Ләкин без аларга ышана алмыйбыз, шулай бит, ул безгә дәлил түгел. Һәм электә шулай ук кешеләр килеп, без пәйгамбәр дигәчтен, әлбәттә кешеләргә ниндидер дәлил кирәк булган. Һәрбер пәйгамбәр дә мөгъҗиза күрсәткән. Үзенең пәйгамбәрлегенә дәлил итеп. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Миңа бирелгән мөгъҗиза ди, ул Коръәни Кәрим ди." Коръәни Кәрим бу пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мөгъҗизасы. Чыннан да гарәпләр Коръәни Кәримне ишеткәч, алар бераз шок хәленә киләләр. Беренчедән, гарәпләр үзләренең телләрен яхшы белеп, үзләренең телләрендә яхшы сөйләшәләр, шигырьләр язалар һәм үз телләрен, шигъриятне бик яраткан булалар. Әгәр дә мәсәлән ниндидер шагыйрь барлыкка килсә, шигырь язса, ул әле дә шулай гарәпләрдә. Алар инде хушлары китеп тыңлап торалар. Мәсәлән, Имам Шафиғи үзенең фикһын шигырь итеп яза, поэма итеп. Шуны ятласаң, шушы поэманы, син фикһны ятлаган буласың, фикһны белгән булып чыгасың. Имам Шафиғи шулай шигъри юллар белән язышы. Имам Шафиғи гарәп телен шулай ук бик яхшы белүчеләрдән булып санала. Һәм инде гарәпләр шуңа күрә менә шулай шигырь яратып, үз телләрен бик яраталар. Ә менә Коръәнне ишеткәннән соң алар шаккаталар, без моны бер качан ишеткәнебез юк диләр. Бер качан ишеткәнебез юк диләр, мондай әйберне ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шуңа күрә аны пәйгамбәрлеген танымаган кешеләр аңа шагыйрь диләр.
шагыйрь ди. Коръәнни Кәримдә әйтелә, аңа шулай бит шагыйрь дип әйтерләр ди. Кемнәрдер аны мәҗнүн юләр диләр. Кемнәрдер каһин, сихерче диләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсәгә сихерче? Мөгъҗизалар күрсәткәнгә. Айны ярганга шулай бит һәм башка шундый. Менә шулай итеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә төрле кушаматлар тагалар. Ләкин аларның берсе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шагыйрь дип әйтсәләр дә, алар бик яхшы аңлыйлар. Коръән кебек әйберне беркемдә яза алмаганны. Шуңа күрә ул заманында да мөгъҗиза булып тора иде, һәм ул хәзер дә мөгъҗиза булып тора. Хәзерге вакытта да. Хәзерге вакытта Коръәннең мөгъҗизалыгы инде гыйльми мөгъҗизалыгында чагыла. Гыйлем алга киткән саен ниндидер ачышлар ясыйлар. Табигать турында, кешеләр турында, шулай бит төрле физик законнар турында. Һәм Коръәндә буларның чагылышын табалар мөселманнар. Коръәндә бу күптән язылган, күптән әйтелгән булган икән инде дип шуны күрәләр. Менә шуңа күрә дә кайбер шундый китаплар да басылды шулай бит. Коръәндәге фәнни мөгъҗизалар дигән. Әле алар киләчәктә дә ачылырлар. Күп кешегә шушы фәнни мөгъҗизалар ислам диненә килергә, якынайырга ярдәм итте. Күп кенә галимнәр шулай бит шушыларны ишеткәннән соң, карале ислам дине хак дин икән, әхәди кеше моны әйтә алмаган икән дип ислам динен кабул итәләр. Бигрәк тә инде Европа, Америка илләрендә. Чөнки аларда ул фән беренче урында тора. Фән беренче урында тора, аларга фән дәлилләсә берәр нәрсәне, алар өчен ул хаклык кебек инде, хакыйкать кебек. Без фәнгә алайык бирелгән кешеләр түгел, шулай бит безнең өчен инде ул алайык мөһим түгел. Ләкин бар атеистик катлам кешеләр, аларга шулай ук инде алар өчен фән ул мөһим нәрсә. Фәнни яктан караганда шуңа күрә Коръәнни Кәримгә бәйләнеп булмый. Бу дөрес түгел дип әйтеп булмый, фәнни яктан караганда. Башка изге китапларга карасак, анда бәйләнерлек җирләр бар. Туры килмәгән әйберләр бар анда фәнгә. Ләкин Коръәнни Кәримдә мондай әйберләр юк. Менә сез беләсез, теге атаклы дәгъвачы шулай бит Закир Наикны да, ул да шулай Коръәннең фәнни ачышлары аркылы дәлилләп, шулай бит кешеләрне ислам диненә шулай әкрен-әкрен китерә. Менә шуларның кайберләре турында искә төшереп әйтик әле мөхтәрәм кардәшләр. Бәлки белгәннәре булыр, бәлки белмәгәннәре шулай бит. Аллаһ Тәгалә Коръәнни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Сумма става иля ас-самаи ва хия духан. Аллаһ Тәгалә ди шушы күкләрне яратып тигезләгәннән соң күкләр ди тетен булдылар ди. Тетен булдылар күкләр ди. Бу нәрсә дигән сүз? Иң беренче Аллаһ Тәгалә барлыкка китерә, шулай бит инде юктан бар итә. Шушы күкләр барлыкка килә. Уларны нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Тетен ди. Нәрсә ул тетен? Газ. Хәзер галимнәр әйтә, бу дөнья барлыкка килгән газдан, башта газ булган ди. Шуннан соң шушы газдан барлыкка килә инде башка әйберләр. Материаль әйберләр шулай барлыкка килә, шуннан соң тереклек барлыкка килә һәм башкасы. Иң беренче башланган газдан ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә нишләп әйтә? Ва хия духан. Нишләп уларны тетен дип атый? Монда тетен дип атарга күкне элекеге вакытта 1400 еллык бернинди сәбәп тә юк. Күккә карасаң, анда нинди тетен булсын инде ул, шулай бит. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм моны үзе уйлап чыгарып әйтә алмаган. Бу күкләр тетен булган дип. Яки шу дөнья яратылганда башта тетен булган дип, аны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм башында килмәгән. Әле гомумән без белгән әйберләрне кеше белмәгән шулай бит. Кояшны түгәрәк дип анда ялмаса, җир шары әйләнә дип, яки җир шары түгәрәк дип анда нәрсә белмәгән. Әле Христофор Колумб та бу 15нче гасырның ахыры. 15нче гасырның ахыры. Христофор Колумб та Америкага барам дигәндә, ул Индиягә барырга тели инде шулай. Индиягә җир шары әйләнеп барам дигәндә, аңа әйтәләр, анда ди син бара алмыйсың ди, җир шары җир бетә дә син аска чыгып китәсең ди. Әле ул вакытта Европада җир шарының түгәрәк икәненә ышанмаучы кешеләр бик күп була. Шуңа күрә инде 7нче гасырда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм каян белсен күкләрнең газ булганын, тетен булганын шулай бит. Әлбәттә ул аны белә алмый, әлбәттә бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре генә. Шулай ук инде
Аллаһ Таала Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әвәләм ярал-ләзина кафару анна ас-самавати вал-арда каната ратқан фафатақнахума ва джа'ална минал-ма'i кулла шай'ин хаййин афала ю'минун. Аллаһ Таала әйтә: кафирләр ди, карагыз кафирләргә ди. Алар ди, кафирләр күрмиләрме ди. Күкләр һәм җирләр алар бер бөтен иде ди. Ягъни җир һәм күк ул бер бөтен әйбер иде ди. Вселенная шулай бит, галәм бер бөтен иде ди. Аннан соң Аллаһ Таала аларны бүлде ди. Моны нәрсә дибез инде без? Большой взрыв дибез. Шулай бит инде. Аллаһ Таала аларны аннан соң бүлде ди, айырды ди. Күкләрдән шушы газдан барлыкка килде материаль әйберләр ди. Аннан соң Аллаһ Таала нәрсә ди? Һәм ди وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Һәм без судан һәрбер тереклекне яраттык ди. Менә бүген галимнәр әйтә, шулай бит инде тереклек судан чыккан. Сусыз тереклек була алмый. Һәрбер кешеләр менә безнең тәнебездә дә шулай бит. Яшькә карап 60тан алып 80%ка кадәр су. Судан торабыз без. Суны алсаң без, безнең авырлык та калмый. Безнең күзәнәкләрдә су. Аны кайбер галимнәр шуңа күрә әйтәләр, дин галимнәре кешене эшкергән вакытта Коръән укып эшкерәбез бит. Ул кешенең күзәнәгендәге суга тәэсир итә. Эшкерәбез безне. Шушы су үзенең молекуляр структурасын үзгәртә, яхшыга әйләнә һәм шуңа күрә кешегә шифа дава килә ди. Фән ягыннан шулай дип аңлаталар. Инде сез ишеткәнегез бардыр шулай бит теге суга укыган вакытта су үзенең структурасын үзгәртә. Анда япон галимнәре тегеләй була раслаганнар дип инде. Валлаһу агалам, бу инде галимнәр сүзе дип әйтик, шулай бит инде фәнни галимнәр сүзе. Һәм кешегә дә укыган вакытта менә бу Коръән ничек тәэсир итә? Әлбәттә Коръән тәэсир итә. Шифа безгә шулай бит инде сүз дә юк. Шифа лис-судур шулай бит. Ул инде безнең күкрәкләребезгә, йөрәкләребезгә шифа булып тора. Ләкин ничек шифа килә ди? Менә шушы безнең тәнебездәге су аркылы. Тәнебездәге су үзгәреп, күзәнәкләр шул сәбәпле үзгәрә, кешегә шифа килә, дава килә һәм башкасы. Бүгенге көндә сез беләсез шулай бит инде Аллаһка ышанмаган кешеләр дә, яки бик теге ярактан саклык белән генә ышанган кешеләр дә авырып китсәләр, эшкертергә киләләр. Бүген кешеләр эшкертергә көтү белән йөриләр. Аларга намаз да кирәкми, аларга берсе кирәкми, ураза да кирәкми аларга эшкертү кирәк. Менә әгәр дә Шамил мәчетендә карап торсагыз, шулай бит инде бер көтү анда хатын-кызлар күбрәк инде. Аларның сулары бызык ахырсы. Анда күбрәк хатын-кызлар йөри инде. Эшкертергә анда көтү белән йөриләр. Син аларга әйтеп карыйсың, намаз укы дип тә, ярар, давай син эшкер, самый главный, шулай. Менә синең намазың аннан соң эшкергәч инде ул намаз кирәкми. Менә шулай итеп, бик күп кешеләр бүген әгәр дә менә мәсәлән мин бүген эшкерәм дисәм, монда чират торачак. Мәчеттә шулай. Шалтыраталар, вот эшкертергез әле мине, мин тегеннән, мин моннан, мин бер әби Башкортстаннан шалтырата. Мин эшкерегез әле, мәйтәм сез бит яракта телефоннан гына ди. Телефоннан гына эшкерегез әле мине ди. Ну мәйтәм сезнең бит анда да бардыр инде эшкерүчеләр мәйтәм. Мин бит инде эшкермим, әйтмим, ну вот Коръән укы миңа ди, булышырга тиеш ди инде шулай иттер. Менә кешеләр шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бүген көндә моңа мохтаҗ. Һәм менә шушының да тәэсире су аркылы дип әйтә инде галимнәребез. Инде хәтерлекнең судан чыкканын шулай ук галимнәр дә раслый һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә, без судан чыккан ди. Бу теге җирдән яратылган дигәнгә каршы килгән әйбер түгел ул. Әлбәттә, җирдән яратылган, ләкин җирдән яратылган әйбер материаль, әйбер исән тире булсын өчен су кирәк. Шушы су белән шулай бит инде барлыкка килә, аннан соң тереклек. Һәм шуңа күрә су эчмәсә кеше инде әлбәттә шулай ук яши алмый. Икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вас-самаа банайнаха би-айди ва инна ламусигун. Без күкләрне үз кулыбыз белән яраттык, һәм без аны хәзер киңәйтәбез ди. Без аны киңәйтүче ди. Бу нәрсә дигән сүз? Галәмнең киңәйгәнен 80нче елларда теге Хаббл дигән бар бит әле, телескоп. Ул телескоп түгел, ул кеше исеме Хаббл. Галим була, астроном, шул дәлилли. Ул телескоптан карый күк җисемнәренә,
һәм шуны күреп ала. Күк җисемнәре бер-берсеннән ерагаялар. Нәрсәгә күк җисеме ерагая бер-берсеннән? Галәм киңәя. Элек уйлыйлар, галәм киңәйми, шул килеш. Чиге юк, менә ул бер төрле ясалган, яратылган, бөтенләй бер үз урынында тора ди банда. Баксаң, галәм һаман киңәя икән. Ләкин Аллаһ Тәгалә моны нәрсә ди? Без аны киңәйтәбез ди. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям каян белсен иде шулай бит? Әлбәттә, ул аны белә алмый иде. Шуңа күрә дә галәмнең киңәйгәне Коръәни Кәримдә шулай ук инде безгә әйтелгән шундый бер дәлил аят бар. Шулай ук инде Коръәни Кәримдә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, вәс-самаи зәтил хубук. Күкнең үз юлы бар ди. Сез беләсез, шулай күктәге әйберләр, күк җисемнәре, алар үзләренең траекториясе белән йөриләр. Менә шушы юлы бар дигән сүз, ул траектория дигән сүз. Һәрбер нәрсәнең үзенең траекториясе бар. Айныкыда, җирнекедә, кояшныкыда, солнечный системаныкыда шулай бит бар. Һәрберсенеке Млечный Путникыда һәрбер нәрсә дә үзенең траекториясе белән йөри. Ни өчен алар бәрелмиләр? Чөнки һәрберсенең үз юлы бар. Ни өчен без айның гел бер генә ягын күрәбез? Айның икенче ягы безгә күренми. Чөнки ул шулай әйләнә. Ай гел безгә әйләнгән вакытта гел бер ягы белән генә әйләнә. Ай да әйләнә, җир дә әйләнгәчтен шул бер ягы белән генә туры киләләр алар. Менә шулай итеп, шушы һәрбер күк җисеменең траекториясе бар икәнлеген шулай бит шулай ук инде күптән түгел раслыйлар. Һәм инде Коръәндә моның турында әйтелгән, язылган була. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә моның турында да безгә хәбәр итә. Икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ва хуа аллазӣ халакал-лайла ван-наһара ваш-шамса вал-камара куллун фи фалаки ясбахун. Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән төнне һәм көнне ди, кояшны һәм айны ди, һәм һәрберсе дә алар йөзәләр ди. Күктә йөзәләр ди. Куллун фи фалаки ясбахун. Йөзәләр дигән сүз шулай бит. Алар бернинди шулай бит инде үз урыннарында торып, үз траекториясе буенча хәрәкәт итәләр, йөзгән кебек. Алар аска төшми, искә төшми шулай бит инде йөзгән кебек менә шулай хәрәкәт итәләр. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә безгә моның турында да хәбәр итә. Моның турында белем әле булмый ул вакытта. Һәм Аллаһ Тәгалә күргәнебезчә икенче бер аятында әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ваш-шамсу таҗри ли мустақаррин лаһа, залика тaqdirul азизил хаким. Кояш ди үз урынында йөри ди. Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән, ягъни куйган бер тәртибе белән үз урынында ди кояш ди, бер кая китми ди. Чыннан да кояш бер кая китми. Без һаман шушы кояш белән, чама белән бер якынлыкта һаман да шулай торып яшибез шулай. Үзгәрми. Бу төгәллек каян килә? Безнең инде мондый төгәллекләрне кеше булдыра алмый. Әйбер зурайган саен төгәллек югала. Белгәнегезчә шулай. Әйбер зурайган саен төгәллек югала башлый. Монда бар допуск дигән нәрсәләр. Менә кем инженерия белән анда яки анда бер нәрсә белән таныш, анда бар ничәдер миллиметр яки анда ничәдер наномиллиметрлар алар рөхсәт ителә дигән допусклар. Ләкин әйбер зурайган саен бу допускларны тотарга кыенрак була башлый, авыррак. Һәм һәр вакыт нәрсәнедер гел контрольләп торырга кирәк, үзгәрмәсен ди. Килгәндә монда китмәсен ди. Ә менә шушы кояшны кем урынында тотып тора? Кем кояшны тотып тора? Җиргә шушы билгеле бер якынлык белән булсын дип. Әгәр кояш җиргә әзрәк кенә якынайса, бөтен нәрсә янып үлә. Әзрәк кенә ерагайса, бөтен нәрсә катып үлә. Кем менә аны үз урынына куйган? Шушы җир йөзендә барлыкка килсен өчен шуны тереклек ярар куйган. Мәсәлән, кемдер әйтә, ул случайность ул ди. Менә шулай килеп чыккан инде ул случайность. Ләкин нишләп алар ерагаймыйлар? Сез беләсез, мәсәлән, чүлдә ташлар йөри дигән шундый бер нәрсә бар. Галимнәрнең сүзе бар. Менә таш чүлдә йөри ди, ничек йөри ул? Алар әйтәләр, кым кыза суына, әкрен генә шулай иттереп ташны хәрәкәт иттерә ди. Ягъни таш чүлдә бер урында гына тормый. Тегендә күчә башлый. Башка җиргә яки су белән мәсәлән анда яки дымлылык белән күчә ди. Ә кояшны күктә торган әйберне ул нишләп күчми соң? Ул нишләп күчми? Чүлдәге таш күчеп йөргәнгә, шулай бит инде, чүлдәге таш күчеп йөри. Ә бу нишләп күчми соң? Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләне тотып тора ди, куеп тора ди. Азизил хаким. Аллаһ Тәгалә шулай аны урнаштырган ди.
Менә моңа мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит инде галимнәрнең аларның сүзләре юк. Галимнәрнең сүзләре юк. Алар әйтә алмыйлар. Кемдер әйтер иде, анда тарту көче бар дип. Ләкин тарту көче бер-берсенә дөрес тәэсир итсен өчен җир һәм айның яки кояшның дөрес итеп әйләнүе кирәк билгеле бер тизлектә. Әгәр дә тизлеген арттырып җибәрсәң, ерагая башлый. Тизлеген киметсәң, якыная башлый. Буларны кем уйлаган? Булар бөтенесе уйланган механизм, мөхтәрәм кардәшләр. Булар үзеннән-үзе барлыкка килә алмый. Шуңа күрә дә әнә шушы галимнәр, әлбәттә инде күрә белгән кешеләр моны һичшиксез күрерләр иде һәм һичшиксез иман китерерләр иде. Ләкин инде күп кенә кешеләр буларны күреп тә шулай бит үзеннән-үзе барлыкка килгән дигән менә шундый фикер белән яшиләр. Ләкин бу гыйльми фикер түгел, бу әкияти фикер булып тора. Шуңа күрә Коръәндә менә шушыларны укып, әлбәттә без аңламыйбыз Коръәнне, шулай бит гарәпчә белмәгәч, ләкин укыган вакытта син белеп торырга тиеш. Коръәндәге шушындый мөгъҗизалар, аятлар, хикмәтләр бик күп. Һәм шулар аркылы инде синең иманың ныгый бара. Иншаллаһ рус телендә сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о Коране. Но говорим не как стандартный вагаз, да, который мы рассказываем каждый год, так скажем, да, что чтение Корана это саваб, оставление это грех и так далее, да, что надо придерживаться пути Корана и так далее. Вы, конечно, прекрасно об этом все знаете. Немножко рассмотрим Коран как чудо научное. То есть, что Аллах Тааля говорит в Коране про научные чудеса. Дело в том, что сейчас в современном мире действительно во главу угла, когда ушла религия, поставили науку. И науку противопоставляют религии. И говорят, вот есть наука, точная это вещь такая, незыблемая, есть религия. Что-то около сказки, выдумки и тому подобное, там ересь и так далее. К сожалению, на самом деле, дорогие друзья, современная наука, она тоже иногда превращается в ересь. Например, палеонтологи что говорят? Палеонтологи говорят, среди палеонтологов нет сомнений, что дарвинская теория ложная. Почему? Палеонтологи, только палеонтолог, он раскопками занимается. Он смотрит, копает и видит пласты земли. И вот когда землю копаешь, в каждом пласте земли есть слой определенный, и там захоронены определенные существа. Вот, например, жили такие существа на земле, они вымерли, пришли на их место другие, они вымерли, пришли другие, они вымерли. И у них нет промежуточного вида. У них нет промежуточного вида. Никто не находил промежуточного вида. И даже промежуточного вида между человеком и обезьяной тоже нет. И это еще никто не нашел. Если вам говорят, что где-то там кто-то что-то нашел, это говорили там в 19 веке и так далее. В основном это были аферисты, которые был один ученый, он сказал, вот я нашел. Потом, когда исследовали кости, найденные вот этого промежуточного звена, оказалось, этот человек, вот этот ученый якобы, взял череп человека и приставил туда челюсть обезьяны. К этому черепу. А так не поймешь, что это приставленное, потому что челюсть, она же болтается отдельно. Когда человек умирает, челюсть уходит. Можешь приставить туда любую челюсть. Но когда взяли анализ этой челюсти и черепа, оказалось, это два разных существа. Челюсть – это обезьяна, череп – это человек. То есть, оказывается, он просто аферистом был. Многие ученые в Назаре вообще вот в 19 веках, да, они были аферистами. Тем самым они зарабатывали себе на жизнь. Какие-то выставки устраивая, там, заслуживая какие-то членства в каких-то обществах и так далее. Поэтому истинные ученые, они давно понимают, что эта теория, она неправильная. Объяснить пока не могут. Даже вот по современным самым таким открытиям, да, ученые выяснили, что гены диких животных и домашних по возрасту одинаковые. Нам же всегда говорили, что домашние животные произошли от диких животных. Вот собаку приручили, например, там от волка идет, да? Там кролик – это заяц идет, да, зайцы и так далее, и так далее. То есть корова, наверное, когда-то
лосем, наверное, был, да? Не знаю. Аллаху а'алям. То есть приручили, теперь это стало коровой. Но когда исследовали гены, они выяснили, что они одинаковые по возрасту. Палеонтологи поэтому и говорят, вот эти вот все слои, которые находятся, они, говорят, произошли разом. Вот этот слой, все живые существа там произошли разом, вымерли. Следующий слой разом произошли и вымерли. Они друг от друга не происходили. А кто стоял в начале? Откуда это произошло? Как это разом может произойти? Наука говорит, разом произошло. Ну ладно, разом. Это не научно, когда ты говоришь разом. Это сказка, да? Когда ты скатерть-самобранку вот так вот кидаешь, и там разом самовар, там чай, мед и так далее, все появляется. Это сказка уже, это не наука. Поэтому здесь больше к этому близки даже мусульмане. Они говорят, это разом произошло, не произошло разом это Аллах Тааля создал. То есть вначале стоит разум, сила, мощь, создающая из мертвого живое. Поэтому палеонтологи говорят, среди палеонтологов, говорят, нет уже людей, которые бы сомневались, что дарвинская теория, она неправильная, да? Поэтому вот они так говорят. И в Коране очень много таких научных чудес. Например, вы знаете, одно из таких чудес, Аллах Тааля в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعٌ لِلنَّاسِ. Аллах спустил железо, слово «анзальна» он спустил, да? Спустил железо, в нем большая сила и польза для людей. Теперь понятно, что в железе большая сила. Там, где требуется сила, прочность, применяют железо. Без железа не получается. Танк из железа, самолет из железа. Везде, где нужно, то есть прочность, там применяется железо. Вот сейчас модным стало, да, везде обсуждает танковые снаряды с объединенным ураном. Да? Везде сейчас говорят, что такое объединенный уран. Объединенный уран – это металл. Это не радиоактивная пыль какая-то, это металл, оказывается. По плотности он чуть меньше вольфрама. По эффективности такой же, как вольфрам. Почему его используют в снарядах? Потому что так как он плотный, мощный, он пробивает менее плотные слои металла. То есть там железо, чугун и тому подобные вещи. То есть он пробивает, вгрызается туда. Сам не разрушается, а вгрызается. Поэтому его используют НАТО, используют Англия, Америка и так далее. А вольфрам, он дорогой, поэтому его не используют. Вольфрам тоже очень хороший, эффективный, но дорогой. Ну, знаете эту тему, так скажем, да? Поэтому где нужна сила, там используется железо. Раньше люди тоже стреляли камнями из пушки. Камни обтесывали, круглыми делали и стреляли. А потом поняли, что если снаряд железный или чугунный, да, он летит лучше, траектория лучше и причиняет больший вред. И после этого начали применять уже металл. Это все понятно. Но здесь сказано «ва анзальна» – спустили. А Аллах Та'аля не говорит «ахраджна». Мы вывели железо из земли, потому что железо добывают из земли. Но как оно попало под землю? Оказывается, железо на земле не образовалось. Железо образовалось в космосе. Железо – это космический элемент, который туда попадал на Землю. В свое время метеорит бомбил Землю, и так на Земле оказалось железо. Железо, оно пришло из космоса. Поэтому откуда космос где? Наверху, сверху. Анзальна, спустили. И теперь вот, например, когда кто искал астероиды? Вы астероиды не искали? Кстати, очень прибыльное дело. Астероид, если находишь, можно его дорого продать. Как ищут астероиды? Астероиды, они внешне не отличаются от камней. Его ищут металлодетектором. В астероиде есть металл, а в земных камнях нет металла. То есть, если камень пищит, и там есть металл, скорее всего, это астероид, когда-то упавший на Землю. Вот так находят, то есть, это вот астероид. Поэтому это Аллах Та'аля говорит «анзальна» – спустили. Это сейчас ученые доказывают, а на самом деле, то есть, в Коране об этом давно было сказано. Также вы знаете, что когда Земля наша крутится, да, и на Земле
вот есть пласты. На Земле есть пласты. Они между собой не соединены. Они как лежат вот так вот пластами. Иногда одни тектонические плиты надвигаются на другие. И что происходит? Землетрясение или цунами. Или друг от друга отделяются. Земля крутится, и вращение Земли очень сильное. И если раскрутить шар таким образом, эта Земля, она просто может уходить от Земли, то есть отрываться. Чтобы эти плиты, пласты Земли друг от друга не отрывались, что надо сделать? Их надо закрепить, приколотить. Или саморез, шуруп вкрутить. И Аллах Тааля это сделал. И что Аллах Тааля говорит? Бисмиллахи рахмани рахим. وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَنْ تَمِيدَ بِهِمْ. Или وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا. Мы создали горы как гвозди. Как гвозди. То есть горы скрепляют земные эти пласты. Ученые недавно только это выяснили. Люди думали, вообще ученые думали, что гора – это как прыщ на земле. То есть, да, такой большой. Просто лежит на земле гора. Если эту гору взять, убрать, то останется земля. Оказывается, не так. Это как айсберг, оказывается. То, что мы видим, это только верхняя часть. А вниз гора может уходить на десятки километров туда, ниже. И поэтому получается, что гора скрепляет вот эти пласты, вот эти, так скажем, земную мантию. Кору, точнее. И вот поэтому, дорогие друзья, это тоже в Коране было сказано. Также, тут очень много аятов, конечно, немножко сократим, Аллах верса. Также вы знаете про 7 небес. Кто-то сказал, что 7 небес – это слои атмосферы, стратосферы, топосферы и так далее. Да? То есть то, что над нами есть. Кто-то и так говорит. Кто-то говорит, что 7 небес – это вообще как бы первое небо – это вообще вся галактика там, да, и так далее. Да? Но тем не менее, если даже мы возьмем, что атмосфера и так далее, то, что над нами, их тоже 7 слоев. Аллах Тааля в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, فَقَدَهُنَّ سَبْعَ سَمَوَاتٍ فِي يَوْمَيْنِ وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا. Аллах Тааля говорит, мы создали за 2 дня 7 небес, وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ, и для каждого неба мы дали свое задание. То есть вот каждый этот пласт на небе выполняет свою роль, свое задание. В атмосфере мы с вами живем. Да? Есть слои, которые отражают радиацию с неба. Есть слои, которые отражают метеориты. Есть слои, которые отражают радиоволны. Вот, например, по телефону, как мы с вами разговариваем. 2 антенны, например, да? Вот здесь антенна, другая антенна, например, там далеко. Туда волна идет не напрямую. Сначала волна идет на небо, отражается от неба, потом та антенна ловит. Вот так идет, то есть отражает небо. И вот каждый в небе, каждый слой выполняет свою функцию, свою роль. Поэтому, дорогие друзья, это тоже в Коране было сказано, как Аллах Тааля говорит, что Он сказал в этом аяте «Ва'уха фи кулли самаин амраха». И каждому слою, говорит, небу мы дали свое задание, свое дело поручили. И они каждый отвечает за что-то особенное. Очень много таких аятов, дорогие друзья. Также вот создание человека, вы знаете, да? Бисмиллахи рахмани рахим. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. Мы создали человека из эссенции глины. И действительно, в глине содержатся все микроэлементы, которые нужны нам для жизни. Вот мы, например, люди, мы живем за счет чего? За счет земли. Говорят, что земля кормит, потому что мы едим то, что растет на земле. Едим тех животных, которые кормятся опять-таки на этой земле. То есть у нас земля как идет, как кормит нас. Поэтому большой вопрос, когда человек улетит, например, в космос, какую-то другую планету, на Марс там и так далее. Может ли он там выращивать то, что растет? И то, что будет расти на Марсе, будет ли соответствовать тому, в чем мы нуждаемся? Большой вопрос. Этого вопроса еще никто не изучал. Никто не знает этого ответа. Хотя Аллах Тааля говорит, что мы созданы из этой земли, и здесь будем находиться до скончания времен. То есть переселения не будет в другие планеты, потому что здесь все для нас приспособлено.
Также мы знаем, что все на Земле создано парами. Даже у неживых существ и чего-то, и неживой материи есть пары. Плюс и минус есть, да, и так далее. Атом, если мы возьмем, разделим, там электроны и так далее, там тоже все на принципах противоположности работает. И Аллах Та'аля об этом в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, Субхана аллази халакал азваджа кулляха мимма тунбитул арду, ва мин анфусихим, ва мимма ла я'лямун. Аллах Та'аля говорит: восхваляемый тот, то есть Аллах Та'аля, который создал парами все, что произрастает на земле, и из них же самих ва мимма ла я'лямун. И от того, что они не знают. То есть иногда пары, они происходят из тебя же самого. Наши жены, например, они были созданы из нас самих, наших ребер, так скажем, да. Даже гермафродиты, они являются парой для себя самого. Есть такие животные, да, гермафродиты, которые у них есть начало оба, и женское, и мужское начало есть. Там не нужны там мужчины, да, они сами там яйца кладут, такое, как червяки, например. И тогда тому подобные вещи. И много таких доказательств в Коране. Вот когда человек начинает изучать Коран, а не сжигать его, когда он подходит к Корану, как вообще, что написано, пишут обычно серьезные вещи. И вот варвары, они сжигают то, что написано. Вот, например, монголы, когда пришли в Багдад, завоевали Багдад, они все книги выбросили в Евфрат. Они сказали, это колдовство. Почему? Они говорят, не может человек, посмотрев на книгу, узнать мысли другого человека. Они сами читать, писать не умели, дикари были. А что такое читать мысли? Они говорят, вот, например, я свои мысли написал в книгу, читая теперь эту книгу, я читаю твои мысли. Вот они так говорили. А это, говорит, колдовство. Не может, говорит, один человек читать мысли другого. И что сделали? Взяли эти книги, как колдовство, выбросили в реку. То же самое было, когда взяли Казань. Взяли книги из библиотеки и выкинули в казанку. Казанка текла чернилами долгие месяцы. Книги там лежали просто. И где библиотека вот Казани, Казанского ханства? Нет ее. Ее никто не найдете. То, что осталось, увезли в Москву. То, что их представляло ценность, так скажем, да? То, что для них представляло ценность. То же самое, Багдадская библиотека была разграблена, труды Абу Ханифы были уничтожены, труды многих ученых были уничтожены. А тогда книги были в единственном экземпляре. То есть ушла книга, ушло знание. Вот такие были времена дикарей. Поэтому тот человек, который сейчас вот ходит, сжигает Коран, топчет его, еще что-то, это дикарь. Это дикарь, который вот не может посмотреть и вот это чудо прочитать в Коране. Это дикарь. Хотя он себя называет прогрессивным, научным человеком, но это дикарь. То, что написано, всегда надо посмотреть. Пишут хорошие мысли. Да, прочитай, проанализируй. Если ты думаешь, что это не полезно, вредно, да, тогда оставь. Но ты даже не прочитал и взял и уничтожил, как дикарь, как монгол. Дорогие друзья, вот это мы должны понимать, кто на самом деле является дикарями в нашем современном мире. Мусульман всегда называют такими, да, какими-то там чуть ли не с дерева только что спустившимися существами, а на самом деле это они же являются дикарями. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.